ТВ, ТНВ һәм ТНВ Планета тамашачыларын Томчы шоу интеллектуаль күңел тапшыруы сәламли. Алдағы мезгилләрдә көчле белем ярышын карап узарбыз. Шуңа күрә бездән аерылмагыз. Вакытны озакка сузмыйча бәйгебезнең бүгенге хуҗалары белән танышабыз. Каршы алыгыз, алар инде биредә. Башкалабызның Совет районында урнашкан 171-нче мәктәп укучылары, егетләр һәм кызлар, әлеге алкышлар үзегезгә. Бүгенге уен алдыннан кәйфләр ничек? Яхшымы? Башларга әзерме? Әйе. Башлар алдыннан һәр вакытта без сезнең белән танышабыз. Әйдәгез, сезне гүзәл затларга тапшырабыз. Минем исемем Диләрә. Минем исемем Дина. Мин Алия, безнең командабыз Казан кызлары. Казан кызлары командасы сезнең белән таныштык, алкышлар үзегезгә. Ни өчен сез кызлар командасы? Чөнки без Казан шәһәрендә яшәгән кызлар. Ни өчен егетләр юк командагызда? Укытучылар сайлады. Демәк, сезне шулай алдан ук бүлеп килделәр. Ярар, аңлашылды. Сезнең позиция бүгенге уенда мин сезгә бар тик уңышлар телим. Тагын бер кат алкышлар. Егетләр, сезгә бик кат алкышлар инде. Хәзер сезне дә алкышлар вакыт килеп җитте. Сезнең исемнәр? Минем исемем Камил. Минем исемем Кәрим. Минем исемем Азамат. Безнең команданың исеме Казан егетләре. Камил, Кәрим һәм Азамат. Сез Казан егетләре командасы. Ничек сезнең командада кызлар юк? Үзегез теләдегезме? Әйе, үзебез теләдек. Бүгенге уенда кызлар җиңәме, егетләр җиңәме? Егетләр. Кызлар, сез килешәсезме? Юк. Кызлар килешмәй, инде кайсы команда җиңү яулар икән, әлеге сорауга җавапны без тапшыру ахырында белербез. Экспертыбыз да бу очракта безгә ярдәмгә килер. Каршы алабыз, бергәләшеп тапшыру дәвамында безнең белән бергә Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе республикабызның халык артисты Лара ханым Шакирҗан. Исәнмесез, кунакларыбызны мин дә кайнар сәламлим. Һәм сезнең Тамчы шоу тапшыруына килүегез белән котлыйм. Аңа мин бик шатмын. Димәк, сез иң тырышлар, иң зирәкләр, иң белемлеләр. Сезгә уңышлар телим һәм уен бик яхшы булыр дип ышанам. Хөрмәтле катнашучылар, билгеле булганча шушы көннәрдә Идел буе Болгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүгә 1100 ел тулды. Әлеге зур вакыйгадан без дә читтә кала алмадык. Шуңа да күрә безнең тапшыруыбызны тулаем шушы темага багышларга булдык. Бүген без бергәләп борынгы бабаларыбыз яшәгән Идел буе Болгарына, ислам дине кабул ителү чорларына сәяхәт итәрбез. Әгәр сез әзер икән, без башлыйбыз һәм беренче тур, хөрмәтле дуслар, шулай ук тематик тур. Темалар үзенчәлекле булачак һәм берничә мизгелдән сез аларны экранда күрерсез. Аларны сез истә калдырырга тиеш булачаксыз, чөнки соңыннан шакмакны, ягъни теманы сез үзегез сайлап алачаксыз. Берничә мизгелдән экранда нәкъ менә алар күренәчәк. Игътибар. Тарих, сәяхәтчеләр, шәһәрләр, Болгар тарих бишеге, ислам дине, Хижри календарь, намаз диннең терәге, телләр, изге Болгар, истәлекле урыннар, ханнар һәм әдәбият темалары тәкъдим ителәчәк сезгә бүген беренче турда. Һәрбер дөрес җавап 1 балл белән бәйләнә һәм димәк, сез барлыгы 6 балл туплый аласыз әлеге уен дәвамында. Беренче сорау һәр барчагызга да кайсы команда башлый? Әйдәгез, кызлар башлар. Әйдәгез, егетләр башласын әле. Әлеге сорауга җавап дөрес булмады ахырсы, әмма менә сорауга экранда булачак сорауга җавап дөрес булыр дип өметләнәм. Әйдәгез беренче шахматны. Әйдәгез, беренчесеннән ук башлыйк. Сезнең өчен бүген биредә яшеренгән тема. Игътибар экранга. Тарих һәм сорау. Идел буе Болгарында ислам дине кайсы хан идарә иткәндә кабул ителә? Алмыш, Силки, Зөбәер яисә Айдар. Алмыш. Димәк, сезнең җавап беренче сан белән бирелгән вариант Алмыш хан. Дөрес. Кабул итәбезме?
Карыйбыз экранга һәм дөрес җавапны тикшерәбез. Игътибар өчен да сезнең җавап дөрес. Булгарстанда ислам дине алмыш хан идарә иткәндә кабул ителә. Кайбер чыганакларда аның исемен шулай ук алмаз дип тә тәкъдим ителә, шулай ук алмуш дип тә язылган чыганаклар бар. Шушы вакыйганың истәлеге итеп, ул үзенең исемен Җәгъфәр, атасының исемен Габдулла дип алыштыра. Әнә шундый мәгълүмат сезнең өчен җавап дөрес һәм 1 балл. Нәкъ менә сезнеке, егетләр. Кызлар, сезнең дә бал туплау вакыты килеп җитте. Кайсы шакмакны сайлыйсыз? Без 5-нче шакмакны сайлыйбыз. Сезнең өчен 5-нче шакмак һәм игътибар темага ислам дине. Мөселманнарның изге китабы ничек атала? Тәүхид, Коръән яисә Нәгът? Без 2-нче санны сайлыйбыз, Коръән. Карыйбыз экранга, дөрес җавап инде барыбызга да билгеле, әмма шулай да уен шарты буенча тикшерәбез. Җавап дөрес. Мөселманнарның изге китабы ул Коръән. Коръәндә аят һәм сүрәләр тупланган. Инде аларның саннарына килгәндә, алар түбәндәгечә: бөек китабыбызда 6236 аят һәм шулай ук 114 сүрә бар. Дәвам итәбез. Чираттагы сорау сезнең өчен, егетләр. Без 3-нче шакмакны сайлыйбыз. 5-нче шакмак һәм бүген бирдә яшеренгән тема ялгыз шушмасам шәһәрләр. Шәһәрләр темасы бирдә игътибар сорау: кайсы шәһәр Идел буе Болгар дәүләтендә урнашкан була? Сәмәндәр, Суар, Итил яисә Бәләнҗәр? Суар шәһәре. Кабул ителде. Идел буе Болгар дәүләте шәһәрләргә гомумән бай була. Карыйбыз экранга. Һәм шуларның берсе Суар. Әлеге дәүләттә язма һәм археологик чыганаклар буенча барлыгы 150 шәһәр барлыгы ачыклана. Хөрмәтле дуслар, дәвам итәбез. Баллар туплап барабыз. Чираттагы сайлау мөмкинлеге нәкъ сездә. Кызлар, Без 8-нче шакмакны сайлыйбыз. 8-нче шакмакны бергәләшеп ачабыз һәм теманы беләбез. Телләр темасы Коръән кайсы телдә язылган? Гарәп телендә. Араб телендә. Афәрин, карыйбыз экранга. Дөрес җавап бар, димәк, без дәвам итәбез. Егетләр, сезнең белән. Без 7-нче шакмакны сайлыйбыз. 7-нче шакмак, игътибар белән карыйбыз. Бүген биредә яшеренгән тема намаз диннең терәге дип атала. Ислам динендә намазга чакыру ничек атала? Азан дип атала. Азан дип атала дип уйлыйсыз, карыйбыз экранга. Араб теленнән игълан итү чакыру дигәнне аңлата. Ул мөселманнар өчен 5 вакыт намазның һәр кайсысының башлануын белдерә һәм чакыра, билгеле. Дәвам итәбезме? Кызлар, Без 2-нче шакмакны сайлыйбыз. кайсы тема яшеренгән, хәтерлисезме? Юк. Бүгенге уенда билгеле темалар үзара ошаган һәм сезнең өчен сәяхәтчеләр темасы тәкъдим ителә. Игътибар сорау. 921-922 елларда Багдадтан Болгарга килүче илчелек составында кайсы сәяхәтче була? Ибн Хаукәл, Ибн Баттута, Ибн Фадлан, Мөхәммәд әл-Идриси. Ибн Фадлан. Кабул итәбезме сезнең җавапны? Карыйбыз экранга. Ибн Фадлан Багдад хәлифәсе сараенда хезмәт иткән. 921-922 елларда ул Болгарга килүче илчелек составында була. Ибн Фадлан сәяхәт барышында юл язмалары алып бара. Соңыннан Идел буе Болгар дәүләтендә барулары турында сәяхәтнамә дә төзи. Нә шундый мәгълүмат истә калдырыгыз һәм без дәвам итәбез, егетләр, эшне сезнең белән. 9-нчы шакмак. Сезнең өчен 9-нчы шакмакны ачабыз һәм теманы карыйбыз. Изге Болгар һәм игътибар экранга фото сорау. 4 фото сүрәт тәкъдим ителгән. Сезгә дөньядагы иң зур Коръән китабы экранда ничәнче сан белән күрсәтелгән бинада урнашкан. Ул бина ничек атала икән? Җавап бармы, егетләр? Әйе.
Демәк, дөньядагы иң зур Коръән китабы экранда ничәнче сан белән күрсәтелгән бинада урнашкан? Ул бина ничек атала? Без икенче санны сайладык. Ничек атала әлеге бина? İstəlik bilgisi. Кабул итәбез. Әлеге җавапны игътибар экранга, чыннан да истәлек билгесе. Әлеге сорауның дөрес җавабы экранда ул икенче сан белән бирелгән иде һәм нәкъ шушы бинада дөньядагы иң зур Коръән китабы саклана. Борынгы Болгарда дөньядагы иң зур басма Коръән саклана. Аны 8 кырлы, бакыр гөмбәзле һәм ярым айлы истәлек билгесе бинасының үзәгенә Идел буе Болгарында исламны кабул итү көнендә урнаштырдылар. Китапның авырлыгы 500 килограмм, киңлеге 1,5, ә озынлыгы 2 метр. Тышлыгы малахит һәм 18 төрдәге ярым кыйммәтле ташлар белән бизәлгән. Коръәннең битләре ефәк һәм көмеш кушылган махсус кәгазьдән эшләнгән. Күргәзмә өстендә 7 кат күк йөзен гәүдәләндерүче люстра балкый. Иң зур Коръән урнашкан истәлек билгесенең тагын бер катында күргәзмә музей эшли. Ә аның тулы бер диварын мозаик панно биләп алган. 922 ел. Алмашхан Гарәп хәлифәте илчелеген кабул итә. Нәкъ менә әлеге очрашуда ислам дине Идел буе Болгарында дәүләт дине буларак игълан ителә. Biz 6-нчы шакмакны сайлыйбыз. Сезнең өчен 6-нчы шахматны ачабыз, игътибар һәм биредә Хиҗри календар темасы. Хиҗри календар буенча яңа мөселман елы кайсы айдан башлана? 4 вариант җавап гадәттәгечә Рамазан, Шәввал, Мөхәррәм яисә Рәҗәб. Biz 3-нчы санны сайлыйбыз. Ягъни Мөхәррәм. Игътибар экранга җавап бар аерым төз белән билгеләнгән Хиҗри исә буенча яңа ел нәкъ менә Мөхәррәм аеннан башлана. Мөхәррәм ае өчен мөселман өчен аерым әһәмияткә ия, шуңа да күрә аны ничек уздырсаң, елда шулай узар дигән фикер бар. Дәвам итәбез. Бер бал сезнеке, ә инде чират егетләрдә. Без 11-нче шакмакны сайлыйбыз. 11-нче шахмат сезнең өчен игътибар темага. Ханнар. Идел Болгарының кайсы ханы мөселман ханнарыннан беренче булып хаҗга барган? Без 4-нче санны сайлыйбыз. Һәм сезнеңчә ул Әхмәт. Әхмәт хан. Карыйбыз экранга һәм дөрес җавапны беләбез. Дөрес җавап экранда. Әхмәт хан идарә иткәндә Болгар дәүләте Багдад хәлифәлеге белән тыгыз бәйләнештә тора. Ул мөселман ханнарының беренче булып хаҗга да бара. Әлеге сорауга сез дөрес җавапны таптыгыз. Җавап бар. Бер бал сезнеке, димәк хаклы рәвештә күчәбез көндәш командага. Biz 4-нчы шакмакны сайлыйбыз. Игътибар сорау экранда күрсәтелгән әлеге бина ничек атала? 4 вариант җавап бар. Сезнең өчен Кара Пулак, Җәмик мәчет, Кече Манара яисә Хан төрбәсе. Экрандагы бина Кара Пулат дип атала. Кабул иттек җавапны, игътибар. Карыйбыз экранга һәм чыннан да экранда Кара Пулат бинасы сурәтләнгән. Борынгы Болгар шәһәре. Архитектур һәйкәлләр бик күп тарихи серләрне саклый. 14-нче гасыр. Ул чорның бизәү алымнары өлешчә Кара Пулат бинасында сакланып калган. Аның гөмбәз сыман залы үз заманында әвәләп ясалган бизәкләргә бай булган. Тәрәзәсез, караңгы беренче кат. Галимнәр фикеренчә, әлеге бинада мәхкәмә урнашкан була. Ә соңгы еллардагы казу эшләре Кара Пулатның тулы архитектур комплекс өлеше булганлыгын күрсәткән. Аның янында тагын 7 бина нигезе табылган. Болгарның иң билгеле риваяте дә Кара Пулат белән бәйле. Болгар ханының кызы туганнарын коткарыр өчен үз-үзен фида кыла. Әмма әлегә моны раслардай мәгълүматлар табылмаган. Бары тик
14 гасырның бу мәһабәт корылмасы гына тарихның серләрне саклый белүен искәртә. Егетләр, Без 12-нче шакмакны сайлыйбыз. 12-нче шакмак сезнең өчен карыйбыз. Һәм бүген бирә яшеренгән тема әдәбият. Әлеге шәхесләрдән кайсысы Идел буе Болгары язучысы? Дүрт вариант җавап тәкъдим ителгән, берсен сайлап алырга кирәк сезгә һәм дөрес итеп җавап бирергә. Без 3-нче санны сайлыйбыз, Кылгали. Кылгали дигән җавапны алдык, үзегездән карыйбыз экранга һәм Кылгали әлеге сорауның дөрес җавабы. Афәрин. Кызлар, сезнең өчен соңгы сорау калып бара, ул да булса истәлекле урыннар. Фото сорау сезнең өчен һәм сорау. Төньяк төрбә ничәнче сан белән күрсәтелгән? Төньяк төрбә 2-нче сан белән күрсәтелгән. Икенче санны сайлыйсыз, сез кабул итәбезме? Кабул иттек. Инде хәзер игътибар экранга, төньяк төрбә экранда 2-нче сан белән сурәтләнгән иде һәм сез әлеге сорауның дөрес җавабын ачыкладыгыз безгә һәм тамашачыларга. Хөрмәтле дуслар, шуның белән беренче тур тәмам һәм нәтиҗәләр ясар вакыт килеп җитте. Тема чыннан да катлаулы, әмма кирәкле һәм бүгенге көндә бәйрәм көннәрендә актуаль. Котлыйм сезне. Бу очракта сез барыгыз да 60 балл тупладыгыз. Димәк, гомуми исәп 6-га 6 Казан кызлары һәм Казан егетләре әлеге уенны дәвам итә һәм без күчәбез 2-нче турга. Безнең белән калыгыз. Хөрмәтле дуслар, тапшыруыбызның 2-нче турын искәртеп куям. Бүген безнең тапшыруыбызның темасы ислам дине кабул ителүгә 1100 ел. Һәм бүген 2-нче турда да без нәкъ шушы тема турында сүз алып барырбыз. Видео сораулар ярдәмендә билгеле. Димәк, сезгә экранга карарга кирәк булачак. Яңгыратылган видео сорауга җавапны мин нәкъ сездән көтәм. Дөрес җавап бу очракта 2 балл белән бәйләнә. Шуңа күрә игътибар белән карагыз, үзара киңәшләшегез һәм безгә төп-төгәл дөрес җавапны бирергә тырышыгыз. Кызлар, сездән башлыйбыз бу юлы. Җыелдык, башладык. Сезнең алда Алтын Урда шәһәр архитектур һәйкәле, аны төзү өчен ташны Иделнең каршы ягындагы Сөйки карьерыннан алганнар. Мәчет түбәсен 36-8 кырлы багана тотып торган. Терәк баганалар безнең көннәргәчә сакланмаган, әмма берсе яңадан торгызылган. Мәчет бер юлы 1000-нән артык кешене сыйдыра алган. Видеоны карап чыктык. Ничек уйлыйсыз, сорау ниндирәк булыр икән? Шул мәчет ничек атый? Кайсы мәчет турында сүз алып баралар икән әлеге видео язмада? Бергәләшеп уйлыйсыз? Бу мәчетнең исеме Җәмих мәчете. Ничек танып алдыгыз? Нинди фактлар булышты сезгә бигрәк тә? Ничә кеше анда намаз укый, Аха. баганалар. Демәк, аның архитектурасы, формасы, зурлыгы барысы да сезгә булышты бу очракта. Инде җавап дөресме, юкмы, бергәләшеп карыйбыз. Борынгы Болгар шәһәре. Сезнең алда Алтын Урда шәһәр архитектур һәйкәле Җәмих мәчет. Хәзер биредә мөселманнар җәмәгать намазы укый. Җәмих мәчете әлеге сорауның дөрес җавабы. Димәк, хөрмәтле дуслар, 2 балл сезнеке. Егетләр, сезнең дә 2 балл туплау мөмкинлеге булачак алдагы видео язманы караганнан соң.
Җәймих мәчеттән көнчыгышка таба тагын бер 14нче гасыр архитектур һәйкәле урнашкан. Нигезе куб формасында, өскә таба кыяклар аша 8 кырлы катка күчә һәм чатыр сыман түбә белән төгәлләнә. Ялган тәрәзәләр уелган кырыс таш диварлар. 19нчы гасыр ахырындагы ремонт эшләре вакытында Болгар ак сөяге төрбәсен борынгы каберлек урынында төзегәннәре ачыклана. Туфрак астында Бурашбәк кызы Сабар илчегә куелган кабер ташы табыла. Фактлар яңгырады. Шулай ук видеосында карап чыктыгыз. Сез нәрсә турында бар әлеге видео сорауда? Көнчыгыш түрбә. Көнчыгыш төрбә дип уйлыйсыз? Ия. Ни өчен? Бәлки Булгарга барганыгыз бардыр сезнең. Ия. Күргәнегез дә бардыр. Ия. Булгарга сез сыйны белән бергә бардыгызмы, яисә әти-әниләрегез белән? Әти-әниләребез белән. Гомумән кечкенә сәяхәт өчен менә дигән истәлекле урын. Күп кенә кызыклы фактлар, экскурсовод белән йөрсәгез дә. Инде сезнең җавапны без хәзер тикшерәбез. Юкка гына узмагандыр сезнең сәяхәтләрегез. Борынгы Болгар шәһәре. Җәймих мәчеттән көнчыгышка таба тагын бер 14нче гасыр архитектур һәйкәле көнчыгыш төрбә урнашкан. Хәзерге вакытта биредә борынгы шәһәр тормышын гәүдәләндергән күргәзмә эшли. Менә бит сезнең кечкенә генә гаилә сәяхәтләре сезгә бүгенге уенда 2 балл китерә, хөрмәтле командалар. 2 балл сезнеке, егетләр, шуңа да күрә без яңаклап торабыз 2нче турны. Инде гомуми нәтиҗәгә килгәндә исәп түбәндәгечә 8-га 8 һәм без күчәбез хәл иткеч 3нче турга. Нәкъ шулай бүгенге махсус уенда, махсус чыгарылышта барысында 3нче тур ачыклар. Шушы көннәрдә Идел буе Болгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүгә 1100 ел тулды. Һәм бүгенге тапшыруыбыз белгәнегезчә шушы темага багышланган 3нче турда нәкъ шундый булачак. Сезнең өчен без фоторәсемнәр тәкъдим итәбез һәм инде соңыннан сорау да яңгыраячак. 1 балл белән бәйләнә дөрес җавап. Егетләр, сездән башлыйбыз. Рәсемнәрне карап чыктык һәм сезнең өчен сорау, егетләр. Рәсемнәрдә барлыгы ничә ярым ай санадыгыз? Рәсемнәрдә ничә ярым ай санадыгыз? Без 4 ярым ай санадык. Игътибар, хөрмәтле дуслар, икенче рәсемгә. Икенче рәсемдә 3 ярым айны санарга була. Әгәр дә игътибар белән караган булсагыз, сез игътибар белән карагансыздыр, җавапны ишеттек үзегездә. 5нче рәсемдә тагын 1 ярым ай һәм барлыгы алар 4. Җавап дөрес, 1 балл сезнеке. Кызлар, чираттагы фото сораулар, ягъни рәсемнәр сезнең өчен. Карыйбыз.
Рәсемнәр тәмам төп төгәле 6 рәсемне күрдегез инде. Хәзер сезгә тагын бер санны яңгыратырга кирәк булачак. Ул да булса китаплар саны. Сезгә рәсемнәрдә ничә китап сурәтләнгәнен ачыкларга кирәк. 3 китап санадык. Барлыгы 3 китап. Карыйбыз экранга. Һәм дөрес җавапны беләбез. Китапларны саныйбыз әлеге рәсемнәрдә. 1-нче, 4-нче һәм 6-нчы рәсемнәрдә без китапларны күрәбез. Һәм барлыгы алар 3. Җавап дөрес һәм 1 балл кызлар сезнеке. Алкышларыбыз үзегезгә. Берәр балл тупладылар безнең командалар. Миңа калса безнең тапшыруыбызны игътибар белән караган тамашачы җиңүче исемен инде белә. Әмма экспертыбызның фикерен дә тыңлап карый. Лара ханым, рәхим итегез. Кадерле дуслар, бүгенге тапшыруга әзерләнгәндә сез безнең халкыбызның бик данлы, әһәмиятле, мактаулы бер чоры белән һәм ислам дине тарихы белән танышкансыз. Зур күп мәгълүматлар алгансыз, белемегезне байыткансыз. Ә безнең тамчы шоу тапшыруның максаты да нәкъ шул. Белемнәрне күбәйтү, укучыларның тормышка, дөньяга карашын үстерү, киңәйтү. Чөнки белем ул физик көчкә караганда да көчлерәк. Сез бик яхшы әзерләнгәнсез. Мин сокланып карап утырдым. Рәхмәт сезгә, сезне әзерләүчеләргә дә үзегезнең тырышлыгыгыз өчен дә. Һәм тырышлыкның нәтиҗәсе бик яхшы. Дуслык җиңде. Сез барлык сорауларга да дөрес итеп бер төрле җавап бирдегез. Котлыйм сезне. Тамчы шоу интеллектуаль күңеләш тапшыруның махсус чыгарылышының җиңүчеләре безнең барыбызга да билгеле. Махсус чыгарылышның миңа калса махсус нәтиҗәсе дә бүген бездә 2 команда җиңүче. Дуслык җиңде дип әйтергә мөмкин. Казан егетләре һәм Казан кызлары. Бүген сез 1-нче урында. Бүген сез җиңүчеләр һәм әлеге алкышлар сезгә. Егетләр, канәгатьмесез әлеге нәтиҗәгә? Әйе. Кызлар, сез Бездә ие. ничек бүләсез әлеге җиңүне? Ничек бәйрәм итәсез? Бергә бәйрәм итәсезме? Айрым-айрым командалар бәйрәм итәсезме? Бергә. Бергә инде билгеле уенны бергә үткәрдек һәм инде җиңүне дә бергә бәйрәм итәрсез дип ышанып калабыз. Без сезнең белән хөрмәтле дуслар, киләсе очрашларга кадәр дип сау булашырга тиеш. Әмма иң элек бездән сезгә истәлекле бүләкләр. Аларны безгә тапшырыбызның фәнни консультанты Әнвәр Рәхмәтуллаһ Хуҗа Әхмәтов җиткерә. Бик зур рәхмәт аңа. Аннан тыш Галәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры һәм шулай Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры да сезне чакыру билетлары белән бүләкли. Театрларга да рәхмәтләребез чиксез. Шуның белән безнең кечкенә генә сәяхәтебез тәмам, хөрмәтле дуслар, һәм без сезнең белән киләсе атнада очрашырбыз дип сау булашып торабыз. Киләсе атнада шушы вакытта шушы урында очрашырга насыйп булсын. Исән-мин булыгыз, акыллы булыгыз.